дуслар! Шаян ТВда кичке әкиятләр вакыты җитте. Бүген мин сезгә бакалар турында әкият сөйлим. Чын бака һәм уенчык бака турында. Борын-борын заманнарда түгел, безнең заманнарда ике бака яшәгән ди. Берсе чын сазлык бакасы булган. Икенчесе бер малайның төшеп калган уенчык бака. Чын бака, чын бака инде. Ул көне буе чебен черки куган, ә кичләрен башка бакаларга кушылып җыр сузган. Әнә ишетәсезме? Әй, бакалар, җырлагыз! Ник җырламыйсыз? Ә уенчык бака көннәр буе сазлыкта тик яткан. Аңа эссе кояш та куркыныч булмаган, камышлар астына да качмаган. Телен салындырып Черки дә куып йөрмәгән, сазлык суында да коенмаган. Ә чын бака уенчык бакадан көлгән генә. Уа, бигрәк сәер бака бу, дигән. Ә менә уенчык бака чын бакага үпкәләмәгән, тын гына утыра биргән. Бер көнне ул сазлыкка кыр үрдәге килгән. Тәмле ризык эзли икән. Бакалар кая соң монда? Һәм үрдәк теге ике баканы күреп алган. Әнә күрәсезме басып торалар алар. Чын бака куркуыннан нишләргә дә белмәгән. Черки тотарга дип ачкан авызын йомырга оныткан һәм бер урында катып калган. Ул арада үрдәк уенчык бака янына килгән. Аны томшыгына эләктереп тә алган. Бака бит яшел чүпрәктән тегелгән булган. Үрдәк аны кабып йота алмаган. Томшыгы белән селкеп-селкеп торган да ташлаган. Ә чын бакага үрдәк карап-карап торганда, ул шул бака янына килеп тә тормаган, өенә кайтып киткән. Үзе бара, үзе тиргәнә икән үрдәк. Тфу, бигрәк тәмсез бу сазлыкның бакалары. Шушы хәлдән соң чын бака уенчык бакадан көлмәгән, башкалардан да рәнҗеттермәгән. Алар бөтен бакалар арасында дус булганнар. Башка бакалар да, Эх, безнең янда да берәр малай уенчык бакасын онытып калдырса иде! Дип бакылдыйлар икән. Менә шулай, дусларым, чын дуслар белән бер әйбер дә куркыныч түгел. Бүгенгә сау булыгыз, очрашырбыз!